2, 1. Yılға bir güne uzatırған шундый рәхәт кич бүген. Син бигрәк инде Дине. Яңа ел киче түгел ләбаса. Мәктәпнең Шушма моңнары бәйге фестивалендә сәләтләребезне күрсәтә торган бик матур кич бүген. Килешәм, Балташ мәктәбе өчен бүген бәйрәм киче дип әйтсәк тә ялгыш булмас. Карагыз әле, бәйрәмгә артистлар чакырылымы соң? Хәзер бит бәйрәмгә гел артистлар чакыралар. Әлбәттә, безнең мәктәптә ул артистлар, беләсеңме никадәр? Әйтеп карагыз әле. Шушы матур Шушма буе паркында көн сайын концерт куярлык артистлар бар бездә. Охо! Охо шул. Биредә утыручылар сездән безнең белән килешәсезме? Ишетмим, килешәсезме? Рәхмәт бик зур. Шушма буе ял паркына ял итәргә килгән әти-әниләр, әби-бабайлар, абый-апалар. Исәнмесез? Исән яшисезме? Ничек үтә сезнең көнегез? Ак бәхетләр, якты көннәр теләп, кайнар сәлам кабул итегез. Мондый рәхәт очрашулар булса иде лә һәр көн. Саулармысыз? Хәерле кич. Әссәламу алейкум.
Türkümü, Sazizi Yıldızlar Jinguşileri, hem Bitkop, rayon, tübek oran konkurslar jinguşileri. Kartlar yazan yarılmaz bir kollarına. Eğer tizreksin koytmazsan yüzüm varım yanına. Şırlar şekillik biz, bir yeri şekillik biz. Sizden bilen rahatlar bir yan yetergen killik biz. Ay gülüm gülüm gülüm, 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 ay gülüm gülüm. Göresin düşlerime Sizin yaktağına muluk Sizlerine şat izler Sizlerine şiver kızlar vardır Onlar yigitler Ay gülüm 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 Ay gülüm gülüm Ay gülüm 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 Ay gülüm gülüm Ay gülüm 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 Ay gülüm gülüm Ay gülüm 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 Ay gülüm gülüm. Sizle selamlayın. Rus Dili Fen Edebiyatı okutuşusu İnci Hakimova. Şişmelerde gülüler şair
Хакимова. Халык мәгарифенә, мәдәният тормышына күз салсаң, тоташ наданлыкка, караңгылыкка тап буласың. Бигрәк тә авыл җирлегендә. Авылда мәгариф, мәктәп эшендә уңай яктан әйтерлек яңалык юк. Киресенчә, якын тирә авылларга караганда түбәнрәк тә булган. Әлбәттә, муллага, абыстайга, сабакка йөртүк дигән дини белем бирү рәвеше яшәсә дә, мәктәп-мәдрәсә биналары дөньяви белем бирү булмаган. Балташ авылында 1888 елдан башлап 2 җәмигъ мәчете эшләве. Анда бу мәчетнең соңгы имамы булган Сабирҗан Сәгъдетдиновның 45 балага белем бирүе, Галия абыстайның кыз балаларына укытуы мәгълүм. 1927 елда Бөек Октябрь социалистик революциясының 10 еллыгына мәктәп өчен махсус бина салына һәм тулы программа белән башлангыч мәктәп эшли башлый. Мәктәп төзү өчен җир мәйданы бирү мәсьәләсе авыл җыенында хәл итә алмагач, 1926-28 елларда Балташ волостьсының мәгариф идарәсе мөдире булып эшләгән Файзрахман Рамазанов үзенең бакчасыннан җир бүлеп бирә. Әлеге мисал Балташ халкы өчен хисапсыз күп игелекләр кылган бу шәхеснең тагын бер күркәм сыйфатын күрсәтә. Балташ урта мәктәбенең ел башы 1927 ел. Башка авырлык, җитми булса көчкә сабырлык, сиздермичә ярдәм иткәнсез, сез иң күркәм кеше икәнсез. Сиздермичә ярдәм иткәнсез, сез иң күркәм кеше икәнсез. Балаларның теле кыңгырау, яшәң булды ява мең сорау, барсына да җавап биргәнсез, сез иң гаип кеше икәнсез. Барсына да җавап биргәнсез, сез иң гаип кеше икәнсез. Чыгып дөньяда буны, бәхтебезне эзләп табуны, зур ышаныч белән көткәнсез, сез иң сабыр кеше икәнсез. Зур ышаныч белән көткәнсез, сез иң сабыр кеше икәнсез. Зур ышаныч белән көткәнсез, сез иң сабыр кеше икәнсез. Зур ышаныч белән көткәнсез, сез иң сабыр кеше икәнсез. Сәламли Яз халык биюе ансамбле. Әлеге ансамбльдә үзебезнең мәктәпнең чыгарылыш укучысы һәм инде бүгенге көндә физкультура фәне буенча кайткан яшь белгечебез Закиров Илнар.
өлкәне алсак та, мәдәният, спорт өлкәсе дисеңме, мәктәбебезнең уңышлары сөенерлек. Белем һәм тәрбия бирү эшчәнлеге Талантлар университеты үсеш нуктасы базаларында тормышка ашырыла. Бауман исемендәге Казан дәүләт ветеринария медицинасы академиясы, Орча педагогик күллияте Россиянең белем җәмгыяте белән хезмәттәшлек итә һәм мәктәп базасында агрокласслар эшли. Шулай ук мәктәп экологик тәрбия бирү буенча республиканың база мәйданчыгы булып тора. Әхмәт Масгаров җитәкчелегендә үтә торган республика күләм фәннәргә адымнар исемендәге фәнни-гамәли конференциясе югары дәрәҗәдә уздырылып килә. Һөнәри бәйгеләрдә укытучыларыбыз югары нәтиҗәләргә ирешәләр. Мәктәбебез телләр буенча безнең яңа укытучыбыз цифрлы белем бирү мөхите, киләчәк коды, мәгариф һәм эшкуарлык өлкәсендә актуаль бурычларны үстерүгә юнәлтелгән грант программасында җиңүче. Яшь мөгаллимнәребез, безнең яңа укытучыбыз республика гранты ияләре. Физик-математик алга китеш проектында катнашалар һәм бу уку елында информатика укытучыбыз физика, математика, информатика педагогларына ярдәм республика грантында җиңү яулады. Эшче һөнәрләргә өйрәтү максатыннан үткәрелгән профессионал чемпионатында Балташ урта мәктәбенең алдынгылыкны биргәне юк. Шуның нәтиҗәсе буларак Тисби уку йорты белән берлектә хезмәттәшлек итеп, бу елгы уку елында 5 укучыбыз һөнәр кенәгәсенә ия булды. Хөрмәтле тамашачылар, иң зур нәтиҗәбез ул үзебез белем биргән укучыларның республика, район күләмендә фән олимпиадаларында җиңүе һәм инде ел саен бердәм дәүләт имтиханын 100 балга тапшыруы. Укытучы өчен шуннан да зур нәтиҗә, шуннан да зур шатлык бармы икән? Сезне сәламлый яшь җырчыбыз Алиса Соколова. Ты
гүлләр үстерердәй, кешеләрең синең болташың. Кем туса да газиз туфрагыңда, гел бәхеткә таба атласын. Шушма буйларыннан дәртле җырың еракларга китә болташың. Мәйданнарны тотсын батырларың, хезмәтләрең илдә макталсын. 95 еллык бай тарихы булган районыбызда көндәлек тормыш һәрвакыт күңелле мәшәкатьләр белән үрелеп бара. Районыбыз тарихта тирән эз калдырган. Балташыбызны республика, ил күләмендә танытырлык галимнәр, бик күп шәхесләр биргән җирлек. Чыннан да, аның горурланып искә алырлык үткәне, күпләргә үрнәк булырлык бүгенгесе бар. Концертыбызны дәвам итеп, туган ягыбыз, шушы Балташ җирлеге шагыйре Гарифҗан абыйның шигыре белән таныштыра сезне Әдилә Файзрахманова. Туган як. Һәр кемгә дә шулай якын микән туган якның былы нурлары. Үрләрдәге кайын кызларының чәчен тарап искән җилләре. Кайсы юлдан гына атласам да, илтә алар мине Балташка. Мең шатлыгым арта күңелемдә, туфрагыңа аяк баскач та. Башкалар да миндәй сагына микән туган якның көзе, язларын, әнкәемнең назларына тиңлим туган якның җылы назларын. Күкләреңә менсәм былбыл булам, инешеңдә йөзсәм аккош мин. Шушы җирдә бәхет биргән өчен якты язмышымны алкышлыйм. Чыгызның тырыш, горур халкына бәхет теләп, мәктәбебезнең татар теле һәм әдәбият укытучысы Нурия Гарифҗанова үзенең яраткан җырын башкара. Әгәр бер егет икән эштә кулыгы, кулыгыздан килгән хәбәр изелеп калган. Әммәгез дә минем теләктән булыгыз, бәхетле булыгыз, бәхетле булыгыз. Әммәгез дә минем теләктән булыгыз, бәхетле булыгыз, бәхетле булыгыз. Ондагызда синар өчен булсын тылыгыз, матур булсын, батыр булсын, кызыгыз булыгыз. Әммәгез дә минем теләктән булыгыз, бәхетле булыгыз, бәхетле булыгыз. Әммәгез дә минем теләктән булыгыз, бәхетле булыгыз, бәхетле булыгыз. Онытмасын күңелләрнең эшегез олыгыз, алтын гомер кичерегез, чәчегез урыгыз. Әммәгез дә минем теләктән булыгыз, бәхетле булыгыз, бәхетле булыгыз. Әммәгез дә минем теләктән булыгыз, бәхетле булыгыз, бәхетле булыгыз. Durgan soyun hikmetli rehberimiz yolumuz, şatlılıklarga, məhəbbətə, bəhətə yolumuz. Həmməgiz də minib diləkdən bulunuz, bəhətli bulunuz, bəhətli bulunuz. Həmməgiz də minib diləkdən bulunuz, bəhətli bulunuz, bəhətli bulunuz. Həmməgiz də minib diləkdən bulunuz, bəhətli bulunuz, bəhətli bulunuz. Həmməgiz də minib diləkdən bulunuz, bəhətli Нурия Гарифҗанова. Сәхнәбезгә чакырабыз
Yurttaşımızdan Moңлы sandıgaşı İlide Celalieva hem Samat Muhammedjanov. İlide Texnologiya Fenleri okutuşusu Gülnara Güldarovna kızı. Dünya boylap gezer, dengizlerde yüzer, ayak basar ulan taşına. Rahmet siva taza, sinde ruhun taza, bir her vakit sina aşkına. Rahmet siva taza, sinde ruhun taza, bir her vakit sina aşkına. Sine zaman bizi garip eder, dertlerden yaktı kalası. Sina taza, ayırmışsın nazdan, kuşa kaşır, karşı olasın. Rahmet sina taza, ayırmışsın nazdan, kuşa kaşır, karşı olasın. Her şarkı elimde, uyumda dilimde, işlesem de, neler etsem de. Rahmet sana kaza, diye türlüm yazar. Sana koysam, senden gitsem de. Rahmet sana kaza, diye türlüm yazar. Sana koysam, senden gitsem de. Senden ilhamalar, makti marurlar, Onlarımda sinde tarafta. Rahmet sina taza, yeşerden kaza, bir yarada, sine yarada. Rahmet sina taza, yeşerden kaza, bir yarada, sine yarada. Bir yarada, sine yarada. Bir yarada, sine yarada. Bir yarada, sine İlide Celalieva hem Samat Muhammedjanov. Hazır Abkhaz halk biyu bilen, güçlü alkışlar bilen.
халык бию ансамбле. Сезне сәламлый мәктәбебезнең иң талантлы җырчыларының берсе Мәрьям Җәләева. Айларда йөрсәм дә, ни генә күрсәм дә, иңемә дохатлы төрсә дә авырлык. Бар ике юлдашым, җанга көч алырлык. Әнинең күзләре, әтинең сүзләре. Әтинең сүзләре. Бу күзләр күңелнең сафлыгын күзәтә. Юлында ялгышсын ул сүзләр фәсәдә. Күк булып төбәлгән әнинең күзләре. Җил булып пышылдый әтинең сүзләре. Әтинең сүзләре. Күк булып төбәлгән әнинең күзләре. Җил булып пышылдый әтинең сүзләре. Әтинең сүзләре. Хәерле юл теләп, калдылар күл изәп. Йөргәндә еракта, юлларда ил гизеп. Бер кайчан онытмам, җанымны җылыткан әнинең күзләре. Әтинең сүзләре. Әтинең сүзләре. Бер кайчан онытмам, җанымны җылыткан әнинең күзләре. Әтинең сүзләре. Әтинең сүзләре. Инде 25-нче ел Ватанны саклаучылар елы буларак игълан ителде. Ә нәрсә ул ватан? Ватан ул безнең бөтен тормышыбызны сыйдырган иң изге җир. Үз илеңнең патриоты, ватанпәрвәре булу һәркемнең бурычы. Дөрес, бу төшенчәгә ватаныңны ярату һәм бирелгәнлек, үз халкың белән горурлану, аны якларга әзер булу керә. Бөек җиңүнең 80 еллыгын каршылау зур җаваплылык урдине. Моннан 80 еллык әби-бабайларыбыз илебезгә тынычлык китергән. Безнең буынның тормышы матур, бәхетле, куанычлы булсын өчен кан яшь түккән һәм бик күпләр гомерләрен корбан иткән. Вокзаллар каршында, маңгайдан үпкән аналар. Узанны юллардан үттеләр, дөньяны күрмәгән балалар. Балалар бирделәр утларга,
Зилияны чакырыйк. Аскарова Зилия башлангыч сыйныфлар укытучысы Альбина Шавкатовна кызы. Туган илге дошман килде. Шаулы тормыш кинет сүнде. Күн, түн яуған бомбалардан аппақ шәһәр қара күйде. Җимерек иде яшь кыз бала. Куркыныч һәм авыр аңа. Сары яфрак кебек йөзе аңын җуеп ята ана. Тревога! Тревога! Ачыла подвал ишекләре, кыз атлый каршы якка гүя берни ишетмәде. Тик уйлый ул. Әнкәемнең кыл өстендә гомеркәе әнә ак йорт. Таныш доктор, ул коткарыр әнкәем. Шул чак кинәт әйтер сеңле мәхшәр купты. Күк күкрәде. Шинап очкан бомбалардан калтыранды җир. Тетрәде. Сынып төшкән чәчәк кебек кызчык бөгелеп җиргә ауды. Ак ефәктәй бөдрә чәчләр кан эчендә тузгып калды. Тик бер кулы талпынды да каерылган канат төсле кинәт тагын салкын ташка иңеп төште. Әнием. Бөдрә башын чалкан ташлап, кан эчендә бала ята. Оялгандай бу мәхшәрдән әкеленгеле ал таң ата. Зилия Аскарова. Рәхим итеп каршы алыгыз. Мы друзья, перелетные птицы, только быть наш одним не хорош. На земле не успели жениться, а на небе жены не найдешь. Потому что мы пилоты, небо наш родимый дом. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. Нежный образ в мечтах приголубишь, хочешь сердце навеки отдать. Нынче встретишь, увидишь, полюбишь, а на завтра приказ улетать. Потому что мы пилоты, небо наш родимый дом. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. Чтоб с тоскою в пути не встречаться, вспоминая про ласковый взгляд, мы решили, друзья, не влюбляться даже в самых красивых девчат. Наш родимый дом. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. И рабию төркеме.
поляночке дубою, игноброй парнишка на тальяночке играет про любовь. О том, как ночи жаркие с подружкой проводил, какие полушалки ей красивые дарил. Играй, играй, рассказывай, тальяночка, сама о том, как черноглазая свела с ума. Когда на битву грозную парнишка уходил он ночью темной звездною, и сердце предложил. В ответ девчина гордая шутила: видно, с ним, когда вернешься с орденом, тогда поговорим. Играй, играй, рассказывай, тальяночка, сама о том, как черноглазая свела с ума. Поет средым пороха с тальяночкой дружил, и в лютой битве с ворогом медаль он заслужил. Пришло письмо летучее заснежную, да что ждет, что в крайнем случае согласна на медаль. Играй, играй, рассказывай, тальяночка, сама о том, как черноглазая свела с ума. Играй, играй, рассказывай, тальяночка, сама о том, как черноглазая свела с ума. Моңлы сандугачыбыз Латифа Гарафетдинова. Сыйныф укучыларын чакырыйк. Дымилась роща над горою, и вместе с ней горел закат. Нас оставалось только трое из 18 ребят. Как много их друзей хороших лежать осталось в темноте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Светилась, падая, ракета, как бы горевшая звезда. Кто хоть однажды видел это, тот не забудет никогда. Он не забудет, не забудет атаки яростных детей. У незнакомого поселка
дней. И лес осенний, и высотка, все так, как было в том году. Мне кажется, что здесь живыми я всех пороженцев найду. Ошибся, видно, писарь родный, бумажку выписав свою. Они и нынче вместе с нами, и нынче числятся в строю. Они стоят в своей бессмертной, своей неотленной красоте у незнакомого поселка на безымянной высоте. Мне часто снятся все ребята, друзья моих военных дней. Землянка наша в 3 наката, сосна сгоревшая над ней, как будто вновь я вместе с ними стою на огненной черте у незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Синий платочек бьюе. Помню, как в памятный вечер падал платочек твой с плеч, как провожала и обещала синий платочек сберечь. И пусть со мной нет сегодня любимый родной, знаю, с любовью ты к изголовью прячешь платок дорогой. Письма твои получая, слышу я голос живой, и между строчек синий платочек снова встает предо мной. И часто мой провожает меня образ твой, чувствую рядом с любящим взглядом ты постоянно со мной. Чувствую рядом с любящим взглядом ты постоянно со мной. Сколько заветных платочков носим в шинелях с собой, нежные речи, девичьи плечи помним в страте боевой. За них, родных, желанных, любимых таких, строчит пулеметчик за синий платочек, что был на плечах дорогих. За них, родных, желанных, любимых таких, строчит пулеметчик за синий платочек, что был на плечах дорогих. Sahnede Adile Mahamadg'aliyeva. Снова весь фронт раскален от огня, лупят зенитки 3 ночи, 3 дня. А в гимнастерке на снимке ты обнимаешь меня. Ах, эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом. Где кружат
обо мне. Ах, эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в миноре. Юнкерсы кружат небо в огне, думай, родная, всегда во мне. Из-под небески мне виден милый твой профиль в огне. Ах, эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в мажоре. Ах, эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс. Где мы с тобой танцуем вальс. 4 ел соғыш дәвамында халқыбыз тудырған зур батырлықлар һәм кешірген зур ғазаплар 80 ел бойынады, 100 ел бойынады, ұнытылырлық түгел. Қаһарманнар даны мәңгілік. Туған жерлері үшін башларын салған бұл батырларны ұнытырға безнең хақыбыз юк. Илебез 80 ел тыныч күк астында яшәсә дә, әле дөньяның кайбер почмакларында дары исе, шартлау тавышлары бүген дә тынмый. Ил батырлары Украинада махсус хәрби операциядә катнаша. Бүгенге көндә мәктәбебезнең 42 баланың әти-абыйлары илебезнең тынычлыгын саклауда. Шунысы кызганыч, Балташ урта мәктәбенең 8 карлыгачы махсус хәрби операциядә батырларча һәлак булды. Аларның батырлыгы яшь буынга үрнәк. Хәтердән уйыла күп нәрсә. Онытыла иң гүзәл яз, кышлар. Онытылмый үзенең иңендә ил данын күтәргән язмышлар. Вакытлар үтүгә сүрелеп, сүнәләр иң якты балкышлар. Сүнмиләр, яктылык сибәләр, көрәштә кабынган язмышлар. Яу кырында башын салган солдат егетләребезне кичергез, әнкәйләр. Кичер мине, әнкәй Гафу җыры белән сәхнәдә Ильяс Салахов.
өзіңдір сені мені қойдырды тізілішіп құшылар қойдығандай ұлым дейіп ешік ашасыңдыр күзгі желдер тәріз қаққанда бір қойтымасам әнігей бір қойтырман отымны сөндірмейші менікі жолшы юлда тоғымыз ағыласам ешер мені әнігей бабуй Ойдармын деп батылар язуына күнәр түгел ойлар өтірар рәкин юлларым сиға елдемейші Yıraqlarga alıp gidiler Bir koytmasam elgey bir koytırman Odamını söndürmeyşe meniki Seni getirip de koytılmasam Kişir beni engey abuy Bir koytmasam engey bir koytırman Odamını söndürmeyşe meniki Şuşu yolda tağımız ағыласам ешер мені әнігей бабуй Шушы юлда тағымыз ағыласам ешер мені әнігей бабуй Сезнең каршыгызда район, республика бәйгеләрендә нәфис сүз буенча күп мәртәбәләр җиңүләр яулаган Хабиб Рахманова Нәргизә. Роберт Миңнуллин дөнья балаларының кешелеккә әйтер сүзе. Дәшәбез сезгә өлкәннәр. Без дөнья балалары. Балаларның сарылары, аклары, каралары. Әрнигәле сугышлардан калган җир яралары. Төзәлсен иске яралар. Булмасын яңалары. Сез чәчәкләр дисез безне. Аларны султырмагыз. Сез бит көчле. Сугышларны моннан соң бултырмагыз. Үзмәгез ул чәчәкләрне. Безсез нишләр киләчәк? Без булмасак җиребез бит суыначак, кибәчәк. Безсез ятим калачак җир. Әйләнәчәк җансызга. Җансыз үле планеталар галәмдә күп ансыз да. Явызлык аркасында җир газаплар күп күргәндер. Üzgələməgiz siz anı, ol бұлайда бірден бір. Bir юалсақ, bulmasаны, alışıp яңасына.
Мәрхәмәтлерәк булыгыз җиргә, күз карасына. Алсулансын алсу алма балаларның очында. Җир байрагы алсу кояш аллансын баш очында. Кояшлы булырга тиеш безнең һәрбер иртәбез. Без сездән тынычлык белән бәхет таләп итәбез. Киләчәкнең зур сурәтен ясыйсы килә бездән. Җырдан гөрләвен телибез, әйләнә тирәбезнең. Ләкин әле җиребездән кан һәм яшь исе килә. Юк, үләргә теләмибез. Безнең яшисе килә. Нәргизә Әле бит концерт белән генә түгел. Чөнки иң тәҗрибәле һәм инде тарих ягыннан иң күләмле булган балаларга белем, тәрбия биргән мәктәпнең бүген концерты да булды. Хөрмәтле коллегаларым, сезгә артист буларак түгел, белем һәм тәрбия өлкәсендә өлге булганыгыз өчен, белем һәм тәрбия өлкәсендә балаларга канат куйганыгыз өчен менә инде күреп тордык. Сез куйган канатны балалар сындырмыйча Ильясның ничек иттереп үскәнен күреп сокланып тордым. Әле Илидәнең менә мондый балалар алар әти-әниләренә генә түгел, алар районыбызның да зур горурлыгы һәм инде белем биргән, канат куйган мәктәпнең да зур горурлыгы. Хөрмәтле коллегаларым, сезгә ихлас күңелдән һәр тәрбияләгән, белем биргән балагыз өчен ихлас күңелемнән рәхмәтемне әйтәсем килә. Чөнки сезнең хезмәтегез ул сәгать, километр, тонналар белән генә түгел үлчәнелми. Сезнең хезмәтегез ул 5 елдан соң, 10 елдан соң, 15-20 елдан соң да күренә, беленә һәм сизелә. Һәм инде олы рәхмәтемне җиткезәсем килә. Шулай ук хөрмәтле әти-әниләр, сезгә әти-әниләр белән мәктәп коллективының бергә бер урынга сугып, бергә бердәм зур коллектив булып эшләп ирешкән уңышлары да аларның бик күп. Гомумән инде менә бүгенге чыгышны күпмедер нәтиҗә ясап әйтәсем килә. Бу атнада, икенче атнада гомумән инде бу сәхнәнең иң кызган мизгелләре булыр. Хөрмәтле тамашачылар, сезне барчагызны да шушында районыбызның иң матур булган Шушма ял паркына көтеп, һәм инде 28 көнне 2 сезон дәвамында бара торган шушы матур концертка нәтиҗә ясарга, Алла бирсә, барыбызга да күп иттереп очрашырга насыйп булсын. Килгәнегезгә, катнашканыгызга рәхмәт. Инде Балтач мәктәбенә алкышлап тагын бер мәртәбә рәхмәт әйтегез. Бик зур рәхмәт. Уважаемые зрители, уважаемые балтасинцы, от вашего имени мне поручено сказать большое спасибо коллективу Балтасинской средней школы. Мы посмотрели с вами сейчас изумительный концерт. Мы с вами побывали и в старину, и в молодость вернулись, и в военное время вернулись. Огромное вам спасибо за поддержку. А теперь я хочу, чтобы вы свистели, кричали, хлопали как можно погромче. Не-не-не, так не пойдет. Раз, два, три. Так, это крыло молчит. Правый. Раз, два, три. Балташ мәктәбе аларга сез ышанмагансыз. Әйдә тагын бер сызгырып, матур итеп кул чабабыз, яна бөтенебез бергә. Әмиди, куймагыз инде. Рәхмәт сезгә, Руфия Гална, Гульчачан Кидаилевна. Спасибо за выступление, ребята, вам. Это было изумительно. Спасибо. Рәхмәт бик зур Илһам Фидаилович һәм Илмира Габнановна җылы сүзләрегезгә һәм матур теләкләрегезгә. Бик зур рәхмәт кабат, хөрмәтле Балтач халкым. Киләсе очрашуларга кадәр. Җиһанга рәхәт
сәнгать үз илендә, болыннарга чыгуы, бер тутырып күкрәгеңне иркен сулыш алуы. Сау сәләмәт булып яшик, тынычлык булсын илдә. Кадер хөрмәттә яшәргә насыйп булсын һәркемгә. Эшебездән тәм, ем табып, татулыкта яшик. Без гел, безнең яшәвебез, хезмәтебез юкка түгелдер. тамашачылар, хөрмәтле Балташ халкы. Балташ урта мәктәбенең Шушма моңнары фестиваль бәйгесенә сезнең хозурга әзерләнгән кичкенә генә концерты шушының белән тәмам. Игътибарыгыз, алкышларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Кабат сезнең белән матур очрашуларда күрешергә язсын. Хөрмәтле коллегаларым, хәерле кич. Хөрмәтле тамашачылар, инде бик матур шушындый Шушма моңнары дип аталган 2нче сезон фестивалебез, конкурсыбыз дәвам итә. Һәм инде бүген мөгаен үзенең эчтәлеге ягыннан да, матурлыгы ягыннан да, һәм инде сәхнә тоткан
Югыйсә шушы укучылар белән алар үстеләр, аларга карап без үстек, тәҗрибә тупладык. Үземнең инде хезмәт юлымда әйтәм, әле менә сөйләшеп торабыз тамашачылар белән. Алар мөгаен